Лайыштагы өр-яңа ак мәчет тау итәгендә елга буенда урнашкан. Аның искиткеч, затлы һәм зиннәтле итеп төзелүенә игътибар итик. Тәрәс уеннары милли һәм дини бизәкләр белән матурланган. Әлеге мәчетне 2019 елда төзи башлаганнар иде. Нәкъ бер ай элек республика җитәкчелеге катнашында аның тантаналы ачылышы булды. Бүген монда беренче ифтар мәҗлесе. Без хәзер шунда керәбез. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم. Ифтар мәҗлесе башланырга берничә минут вакыт бар. Шул арада монда килгән дин кардәшләр үзара танышалар, күрешәләр һәм хәл-әхвәл белешәләр. Бу шулай ук диндә бик күркәм күренешләрнең берсе. Безнең милләттәшләребез өчен генә түгел, бөтен халык өчен ниндидер бер кешенең күңелен җылыта торган, аны әзрәк тормышка башкачарак карый торган, әле бу фани дөньядан соң әле яңадан тагы бер безнең сынау тота торган, шунда елның көтеп алган вакыйгасы чоры дип кабул итәбез инде. Яңа мәчеттә узучы беренче ифтар мәҗлесе 200 кешегә исәпләнгән. Иратлар һәм хатын-кызлар өчен аерым өстәлләр киләгәннәр. Әлеге чара Татарстан Дәүләт Советы депутаты Михаил Сыроватский тырышлыгы белән оештырылган. Мондый җыелулар бүгенге шартларда халкыбызның бердәмлеген күрсәтә ди монда килүчеләр. Мәчеттә ифтар үткәрү бу гадәт, ничектер, бәлки 20 ел элек керә башлады. Элек ул булмаган. Хәтерләсәгез, элек бит өйләрдә үткәрә идек. Ягъни яңа гадәт. Монда алга табада ифтарлар үткәреләчәк һәм әлбәттә даими рәвештә намазлар укыла. Шулай ук икенче катта мәдрәсә дә бар. Анда дин тәгълиматларына өйрәтәләр. Әлегә мәхәббәт бинада динне алга сөрү белән бер рәттән милли мирасын саклау буенча да зур эшләр алып барыла. Лайыштан Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.